Xeyirli kеш, hürmetli televizor qarawçılar, bu minutlarda biz sizin təbriklәү xatlarından tizilgən Jırlı Bulak deb isimlənген muzikal tapşırığımızı başlap җибәрәбез. Һәм мин беренче təbriklәү xatына күз салам. 19 декабрь көнне Байлар сабасында яшәүче Тимиргалиев Фуат Бикмулла улының гомер бәйрәме 60 яшь тулган көне дип башланып китә әлеге təbriklәү хаты. Кадерлебез Фуат, сине чын күңелдән улы бәйрәмең, юбилеяң белән котлыйбыз. Сиңа саулык, сәламәтлек, күңел тынычлыгы, бәхет телибез. Кадерлебез, син безнең өчен һәр чак улы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, ышанычыбыз, тугры ярдәмчебез. Син гаиләбезнең терәге, минем ышанычлы ярым, балаларыбызның горурланырлык әтисе, оныгыбызның яраткан бабасы. 40 елдан артык уртак тормышыбыз дәвамында авырлыгы да, җиңеллеге дә булды. Һәм бүгенге көнебездәге тынычлык һәм бәхет икебезнең тырышлык нәтиҗәсе. Киләчәктә дә бер-беребезне аңлап, хөрмәт итеп, яратып яшәргә насыйп булса иде безгә. Алдагы көннәрдә дә бүгенгедәй киң күңелле, ачык йөзле, улы йөрәкле булып кал. Уйларың якты, ниятләрең изге, кәефең һәр вакыт көр булсын. Гомерең буе балаларыбызның, оныгыбызның игелекләрен генә күреп, бернигә дә үкенмичә, тормышка сөенеп, тигезлектә, муллыкта, бәрәкәттә яшәргә ясын сиңа Алла буйырса. Гомереңнең бу мизгеле туктап бер җырлап алу, үткәннәргә шөкер итеп, киләчәккә юл салу. Күңелең түрендә һәр вакыт өмет кояшы яктыртсын, бәхетле язмыш йолдызы гомер күгендә балкысын. Синең тормыш юлларыңда очрамасын киртәләр, гел бәхетләр һәм шатлыклар алып килсен иртәләр. Ходай биргән улы бүләк бит ул, тигезлектә гомер итүләр, язмыш салган урау юллардан иңне иңгә терәп үтүләр. Пайга хәсрәт мәңге юл тапмасын, безнең тату бердәм гаиләгә, пар канатлы булып тигез яшик, бәхет, шатлык татып галәмдә. Ак бәхетләр сиңа юлдаш булсын, үткән чакта гомер юлларын онытмасын, авыр минутларда сине аңлар кеше, мин барын. Юбилеяң котлы булсын. Сине яратып һәм хөрмәт итеп, иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Рәзимә, кызың Лилия, бу теләкләргә кызың Алия, киявың Альфред, оныгың Булат, Хәдишә һәм Вәсилә апайлар һәм барлык туганнар да кушыла дип нокта куелган. Саба дулкыннары телерадио компаниясының иҗат төркеме дә сезне чын күңелдән котлый, ә хәзер якыннарыгызның музыкаль бүләген кабул итеп алыгыз. Язгар күзләр кышлар, мизгелләр кебек кенә. Uzalar da kiteler şul, diyarı berbersine. Elgine kirgen idik, şav şeşekli yazlarla. Şul şeşekler koyarada, eğlendiler almağa. Elgine kirgen idik, şav şeşekli yazlarla. Şeşekler bayarada, eğlendiler almağa. Eğlendiler almağa. Ölgürdüler almalarım, koyula salkın jirige. Tutup alasılar kile, irterek diye. Elgine kirgen idik, şav şeşekli yazlarla. Şul şeşekler koyarada, eğlendiler almağa. Elgine kirgen idik, şav şeşekli yazlarla. Şul şeşekler koyarada, eğlendiler almağa. Шайский, Татарстанның ат кызыгын артисты, яш егетебез, талантлы якташыбыз Илфат Шайхов, Марат Шайхетдинов, Арсен Каримов,
Gögereşken almalarga Gübelektey kar yawa Eyganirim nişleven bu Aşıgasın paylarga Eligine kirgen idik Şavşa şekli yazlarga Şulşa şeklir koyarada Eylendiler almağa Eligine kirgen idim Şavşa şekli yazlarga Şulşa şeklir koyarada Eylendiler almağa Şulşa şeklir koyarada Eylendiler almağa Hürmetli televizor qarawçılar, Jırlı Bulak tapşırıwan olga taba davam etip, biz zəngər ekranlar qarşına yakınraq Sabirova Minisawiya Gayneddin kızın çaqırabız. Sabay avlında tuğup üsip, bugünkü gündə Ulu Şınar avlında ömür keçirüşü qadirli əniyimiz Sabirova Minisawiya Gayneddin kızının 20 dekabr günü Ulu Beyrəmi 85 yaşlık yubileyi. Qadirli əniyimiz, seni şuşu ulu yubileyin 85 yaşın bilen qaynar qutlayбыз. Senin ömür yolun yaқты ilgi itip alırlıq, minlərgə örnek bulurlıq. Bizni ayaqqa bastırıp, ulu yolga çıgarganşı əti bilen sena köp sınavlar ötərgə turı kelgəndər. Siz ətiyimiz Vasıl bilen birge 58 yıl matur, қолға қол тұтынып ömür ittiniz. Bizni de özünüzün örneğinizde terbiyelədiniz. Şuna göre de biz barımızda, turmuşda öz yolumuzni taptık. Sizning yüzge kızıllık getirmesge tırıştık. Bizni qadirlep üstürüp, öz yolumuzga ayak basarga buluşkanın, yoratıp, siyip, analarşa qaygırtkanın, gadillikке iretkenin için zor rahmet sana aney. Sen bizning için her şak ulu canlı, keng көңіллі kişi, toyanışыбыз, ышанышыбыз, кеңершібіз, жылы қияшыбыз, рух шешмәбіз, яшәү үлгебіз. Сен тұрмыш ауырлыкларын жеңе келгенсің. Балаларыңа, тугандарыңа сабырлык, изгелек, шәфкатьлелек үрнәге күрсәтеп яшәдең. Һәр вакыт ягымлы, йомшак күңеллегенә булып калмыйча, кирәк вакытта кырыс та, таләпчән дә була белдең. Әни, ата-ана һәм туган кадерен белергә өйрәткәнең, туган нигезгә кайтканда кочак җәеп каршы алуың өчен бик зур рәхмәт сиңа. Алдагы көннәреңдә дә сау-сәламәт булып, безнең шатлыкларга сөенеп яшәргә язсын иде. Барысы өчен дә мең рәхмәтләр сиңа. Синең бүген зур бәйрәмең, әни. Бу бәйрәмең синең шундый якты, сиңдә булган 100 яктысы, әни, йөрәкләрдә безнең ушак якты. Рәхмәт, әни, безгә гомер бирдең, төн йокламый карап үстердең, йөрәк җылын кушып, барыбызга яшәр өчен ныклык, көч бирдең. Кайчан барсак киң күңелле, каршылыйсың ачык йөз белән, авырлыклар җиңеләеп китә, синең әйткән җылы сүз белән. Якты кояш һәр чак юлдаш булсын, шатлык тыеп типсен йөрәгең, авырлыклар сине урап үтсен, кабул булсын һәрбер теләгең. Сәламәтлек, озын гомер язсын, гел көләш һәм яшь бул хәзергечә, күңелең синең күтәренке булсын, сөенеп һәм сөендереп мең яшә. Әни, сиңа язгы кояш нурларыдай аяз көннәр, иртәләр, исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр телибез. Алдагы туар көннәрең гел шатлыклардан торсын, гел шулай көләш, ягымлы бул. Сине котлап, 8 балаң, 3 киявең, 5 киленең, 17 оныгың, 18 онық шығың дейілген. Субханалла, сіз бик тә бәхетле. Һәм киләчәктә дә сезне иң бәхетле, куанычлы көннәр көтсен. Biz sizge en izgi tileklerimizni eriştirəbiz, һәм sizne юбилейгыз белән шын күңелдән котлыйбыз.
Яулыкларын шибейлеп алыган, йөгергеле баш су әзерли. Нинди рәхәт әнни барда иде, нинди матур безнең үскән үй. Заты кала, әнни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Заты кала, әнни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Без кайтулар олы бәйрәм кебек, без китүләр сагыш әлегә. Әллә нинди йортлар күрдек инде, күңел тарта һаман шул өйгә. Заты кала, әнни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Заты кала, әнни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Балаларың көтә үз тормышым, оныкларың бирә ямбегә. Аларның да сак еллары кайтыр, килер җире булсын әнигә. Заты кала, әнни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Заты кала, әнни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Заты кала, әнни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Заты кала, әнни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Кабат кайтасыларымны уйлап. Кабат кайтасыларымны уйлап. Хөрмәтле телевизор караучылар, Саба дулкыннары телевидениесенең бүгенге көнгә булган тапшырулары шуның белән ахырына якынлашты. Без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Тагын бер кат барыгызны да якынлашып килүче яңа ел бәйрәме белән чын күңелдән котлыйбыз. Яңа ел безгә яхшы яңалыклар, бәхет һәм әлбәттә уңышлар алып килсен.